Тапшыруыбызның чираттагы кытлау сәламе зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Кычкарева Дамира Мәүлет кызы каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Шамил, кызы Галия, кияве Хамза, оныклары Мәрьям, Рамил, Амина кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 1954 елның салкын гыйнвар башында Татар Кынады авылында мәрхүмнәр әбиебез Хадиша, бабабыз Мәүлид гаиләсендә икенче бала булып дөньяга газиз кешебез аваз сала. Апа-сеңелләре Гөлҗихан һәм Хадрия, абый-энеләре Ахмед һәм Загид гомер буе аның олы таянычлары булдылар. Әнкәй, иң олы зат гомер бүләк иткәнегез өчен әткәй белән икегезгә рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Үз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс. Авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу узак шулай булсын иде. Әткәйбез белән тигез, озын, саулыклы, иманлы гомер кичерегез. Тәгәрик үзебездән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әниебезнең туган көне, яшебез сәбәбе шул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде, шатлыкка күмәйек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала онук һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шау-гөр килеп өебезгә бар туган, дусларың тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр, син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әнкәем, бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Дамира Мәүлетовна, балаларыгыз юллаган матур теләкләрне сезгә чәчми-түкми җиткердек. Җырны да сәлам итеп юллыйбыз. Ул сезгә ошар дип өметләнеп калабыз.